Allahu Akbar, Allahu Akbar. Һорау: Салават Юлаев вакытында бөтәһле намаз кылганмы икән дип һорай кардәш. Әлбиттә, беренчедән Салават Юлаев яшәгән осорды аңлар өчен ул вакыт булган теге я был архив, тарихи язмаларга, фактларга таянырга кирәк. Ул замандагы башкортларның ханы, мәсәлән, уларның теге төрле гореф гадәтләре һәм башка нәмәләр турында теге бик күп китаплар килеп җиткән дип әйтеп булмай. Тарихчылар шул теге я был айрым үзүктәрне карап, сагыштырып, үзләренчә хыгымта яһайлар бит инде. Ләкин шуны әйтергә була, Салават Юлаев вакытында яшәгән башкортлар күбеһенчә булган мусулман. Чөнки ул заманда хатта дөйем Русияла, Рәсәйдә лә булмаган, мәсәлән, атеизм дигән нәмә, либерализм яки бөтә диндәрдә тигез, бөтәһенә лә бериш карарга тиешбез дигән һәммәгрәк уйлар булмаган. Ул вакыт хатта руслар үзләре лә ышанган бит инде. Бог, Всевышний, безнеңсә Аллаһ Тәгалә булай инде бит. Улар бөтәһе ышанган. Ул вакыт күз алдына килтереп булмай. Мәсәлән, берәй рустың мин ышанмайм Алла Тәгаләнең барлыгына, не верю в существование Бога дип әйтһә, без ундай нәмәне күз алдына ла килтерә алмайбыз. Шундый замандар булган. Һәм мусулман кавемдәре, милләтләре ул әлбиттә намазны ла тоткан, Коранны ла тоткан. Ләкин тагын бер дә әйтәбез, егетләр, тулыһынча без әгәр аңларга теләһәк, ул вакыттагы халыктың хәлен без тик үзебезнең хисләребезгә генә таянып әйтергә тиеш түгел, тулыһынча теге тарихи яктан буны тәхлилләргә, анализ яһарга өйрәнергә тиешбез. Бұл әлбиттә теге ябай кешеләрнең эше түгел. Мана шулай кыскасы.